Гармончы дус каналында музыкаль кытлау. Гафури районының Яңабурлы авылында туып үсеп, Красноусольск район үзәгендә яшәүче Мөхәрмәтов Рим Масхар улының туган көне 65 яшьлек юбилей уңаеннан дуслары, классташлары Финзирә, Лилия, Рәзилә, Илгиз, Роксана радиосы дулкыннары аша тәбрик итәләр. Гомеренең якты балкышы булган күркәм юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз Рим дустыбызны. Көләч йөзле, тырыш, авырлыклар алдында каушап калмыйча, сынауларга бирешмичә, тормыш давылларын кыю җиңеп чыга торган булдыклы ир-егет ул безнең. Хезмәтеннән канәгатьлелек алып, якыннар белән аралашып, шулай дуслык кадерен белеп яшәүче менәмен дигән шәп кеше дә син. Яратып кавышкан тормыш иптәшең Зилара белән шулай тигез парлар булып калыгыз, хәләл киш белән корган ягызда дөнья яменә күмелеп татулыкта һәм бәрәкәтле тормышта үтсен алдагы елларда. Гаиләңнең алтын баганасы бул. Дәрт-дәрмән һич тә кимемәсен, көч-куәт өстәлеп торсын. Парлап кына сүтегез гомер йомгакларын. Дөнья еген иңнәрдә бергә күтәрегез. Балаларыгыз Динар, Илдар, Гөлназның куанышы, киләчәктә оныкларның шатлыкларын тоеп туганнар якынлыгы, аларның җылы мөнәсәбәте көч биреп торсын әле үзеңә. Үзе инде ул армия сафларында хезмәтен тутырып кайткач, Эчке эшләр министрлыгында Красноусольскида эшләп, хаклы ялга чыга. Тормыш иптәше Дилара белән 3 бала тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде 4 оныкларына нәнәй белән карт әтәйләр дә. Нәнәй белән карт әтәй өчен моннан да зур бәхет юктыр ул. Гомер юлың шулай җитеш тормышта шатлык сөйнечләр белән генә үтсен. Йортыгызда бәхет кышлары гына урын алсын. Һәр көнең максатлы, мәгънәле, якты һәм илһамлы булсын. Йөрәгеңне матур хыяллар җилкетсен, ярсу тормыш гаме дәртләндерсен. Күңел күген тоташ нур иткән бәхетле көннәр күбрәк булсыннар. Сүнмәс дәрт, сынмас рух, какшамас тазалык һәм мәңгелек яшьлек булсын әле синең юлдашың. Иң бәхетле һәм якты көн бу дөньяга син туган көн. Елмай әле, моңайма син, тагын 1 ел үткән өчен. Уфтанма син, моңсуланма, еллар җитез чаба дип. Алда әле озын гомер, син менәсе үрләр биек. Бүген синең туган көнең, ак теләкләргә бай көнең. Янәшәңдә дус туганнар, якыннарың бар көнең. Сәламәт бул, кайгы күрмә, һәр чак балкып торсын йөзең. Шатлык белән куаныштан нурлар чәчеп торсын әле синең күз кәеңдә. Туган көнең белән котлыйбыз, бүген котлыйбыз кадерле дускайыбызны. Без бит сине кадерлебез, бигрәкләр дә хөрмәт итәбез. Гомер юлың булсын, елга суларыдай озын. Ашыкмасын әле сиңа килергә гомер көзең. Чәчкәләрдәй бул назлы син, кояштай гел сөйкемле. Мизгелләрең якты булсын, гел бүгенге шикелле. Күңелдән чыккан матур теләкләр шатлык тақайды да бу икебез бергә айырмасын язмыш безне гомергә күңелеңә шатлык тулсын бәхетле яклардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда күңелеңә шатлык тулсын бәхетле яклардан чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күге, кояш нурын сибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән
däşe Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Algan yüreğin gitsin güçlürek Durmuş yollarında bir köp güç kirek Yürekteki jırını jirge taratıp Jırlıyım senin üçün seni yaratıp Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tuğan kınını bügen türlü bülekler Çını köňelden çykkan matur tilekler Şatlyk taqaýgyda bulyk biz birge Aýyrmasyn ýazmyş bizne gömerge Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda Tüňelene şatlyk bolsun bähtlerle ýaklardan Çyn dostlaryny terek bolsun siňa abyr çaklarda